Син кем генә булсаң да, акчаңны бир, күңелеңне бир, җаныңны бир, әмма сиреңне бирмә. Көннәреңне сана, казанышларыңны сана, бөекләреңне сана, әмма җиреңне санатма. Эшеңнән канагать бул, сөйгәнеңнән канагать бул, халкыңнан канагать бул, әмма үзеңнән канагать булма. Агач үстер, бала үстер, ярлыларны сакла, әмма уч саклама. Дәгъват ит, гайрат ит, хөрмәт ит, гафу ит, әмма хыянат итмә. Китап укы, һөнәр укы, дөнья укы, әмма ләгънәт укыма. Күңел ал, юлдаш ал, дус ал, әмма бәддуа алма. Якын бул, таныш бул, аралашучан бул, әмма кул булма. Тугры бул, акыллы бул, алдынгы бул, заманча бул, әмма иелмә, бөгелмә. Хафалан, сүзеңне әйт, эшеңне төзәт, әмма тутыкма. Этел, куыл, ватыл, әмма сатылма.